إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен алемнәрне үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп торучы, юктан бар кылучы һәм тәрбияләп торучы, шушында җир йөзенә адәм балаларын урнаштырып, шушы адәм балалары өчен бөтен нигъмәтләрне тутырып биргән Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәм шушы нигъмәтләр өчен шөкер итеп яшәгез дип әмер итүдән кала бездән бернинди бүтән нәрсә сорамаган Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Амин. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз шушы пәйгамбәрне саллаллаһу алейхи ва сәлләм ахыр заман пәйгамбәрен яктыртучы итеп Инна арсалнака шахида ва мубашшира ва надира ва дагиян иля Аллаһи биизнихи ва сираҗан мунира. Аллаһ Тәгалә әйтә, без сине шаһит итеп шушы өммәт өчен шаһит, свидетель буларак җибәрдек. Аллаһ Тәгаләнең юлына чакырып, юл күрсәтүче, яктыртучы итеп, лампа кебек җибәрдек, ди. Сираҗем мунира, мунир, ягъни яктыртучы, нурландырып торучы. Шуңа күрә, әгәр дә кеше адашмаска тели икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең алып килгән лампасы белән юлны табарга тиеш. Мисал өчен, әгәр бер кеше кап-караңгыда, дөм караңгыда адашып йөргән вакытта, уңга да бара алмый, сулга да бара алмый, барган саен адаша гына бара. Шушы вакытта янына бик нурлы йөзле һәм кулына тагын лампа тоткан фонарь тоткан бер кеше килеп чыкса, ул кешенең шатлыгы нинди зур булыр иде. Бу кеше җәмәгать пигамбәр, адашып йөргән кешеләрне коткаручы һәм аның кулындагы лампа ул җәмәгать Коръән. Коръән һәм сөннәт. Шушы ике нәрсәдән кала җәмәгать дөньяда тугры юлны табу мөмкин түгел. Адашудан коткара торган һәм бәхетле итә торган ике әйбер, Коръән һәм Пәйгамбәребезнең тормыш юлы, сөннәте. Тәракту фикум әмрайни лән тадиллу ма тәмәссәктум биһима китабуллаһи ва суннату набийи. Сезгә ике әйбер калдырдым, ди. Коръән ди, һәм икенчесе сөннәтем ди. Лән тадиллу бер вакытта да ди адашмассыз ди, әгәр дә ди шушы ике әйбергә ябышсагыз ди. Мә тәмәссектум бихима. Шушы ике әйбергә ябышып, ягъни бусы миңа ошамый, моны калдырып торып, икенче төрле эшлим әле дип, икенче юлга кереп китсәгез, адашасыз. Коръән һәм сөннәт. Шуңа күрә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм азау тешләрегез белән арттагы тешләр азау тешләр дип атала, шушы тешләр белән ябышыгыз. Ягъни мәгънәсе әлбәттә бүтән төрле, берәр әйбергә ябышсак, алгы тешләр белән ябышсак, Ул, җәмәгать, зәгыйфь була, арттагы тешләр белән ябышкан очракта ул әйберне ычкындырып булмый. Шуңа күрә, җәмәгать, азау тешләрегез белән ябышыгыз, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шушы кешеләр генә кыямәт көнендә котылачаклар. Яумә ла янфагу малун ва ла банун. Кыямәт көнендә, ди, сезнең балаларыгыз да, ди, матур-матур, чибәр-чибәр, акыллы-акыллы балаларыгыз белән котыла алмаячаксыз. Вә лә бәнун, мәлун, маллар белән котыла алмаячаксыз, ди. Күпме генә акчагыз булса да, ди. Илля мән әтә Аллаһа би кальбин сәлим. Сәламәт Чиста, бер Аллаһка гына гыйбадәт кыла торган, Аллаһыдан башка беркемнең дә ризалыгын теләми торган калебле кешеләр генә котылачаклар, ди. Җәмәгать, иң хәерлебез Аллаһ Тәгалә каршысында. Иң хәерле кеше ул иң тәкъвасы, ди. Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Я әйюһәлләзина аману, инна халакнакум мин зәкәрин ва унса ва җәгальнакум шугубән ва кабаиля литәгарафу. Эй мөэмин мөселманнар! Мин сезне ди яраттым ди халыклар иттереп ди, төрле-төрле милләтләр иттереп. Мин сезне яраттым ир белән хатыннан ди Аллаһ Тәгалә. Атабыз Адәм, анабыз Хавадан. Бөтен дөнья халкы Һәм сезнең, ди, иң хәерлегез, ди, минем каршымда иннә әкрамәкүм индаллаһи әткакум, Аллаһ каршында иң тәкъва кеше, ди. Гарәпләр димәгән, татарлар димәгән, урыслар, казахлар аермаган. Ә ни өчен милләтләр иттереп яралттык, ди? Ли тәгарафу. Бер-берегезне танып, бер-берегез белән аралашып, танышып, рәхәтләнеп, матур иттереп яшәр өчен, бер букеттагы төрле-төрле чәчәкләр сыман. Әгәр бер генә төрле булса чәчәк, матур булмас иде. Бер букет матур иттереп яралткан Аллаһ Тәгалә. Бер милләт икенчесеннән аерылып торсын өчен, мактансыннар, горурлансыннар, тәкәбберләнсеннәр өчен түгел. Ли тәфәхару димәгән, ли тәгарафу, ягъни танып белүегез өчен бер-берегезне, мактанышуыгыз өчен, горурлануыгыз өчен түгел ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм нәрсә ди? Әтиләре белән, әби-бабайлары белән мактанган кешеләр хакында. Болар ди, җаһилият Ислам диненә хәтле булган чордагы булган мактану сыйфатлары, ягъни мушрикләрдәге, кәферләрдәге мактану әйберсе, әти-әниләр белән горурлану. Мәсәлән, бер кеше үзенең мин фәләннең угылы, әтием фәләннең угылы булган, аның әтисе фәлән булган, Менә мин нинди дәрәҗәле кеше! Син кара үзеңнең нәселеңне, сез юкка чыккан кешеләр бит, дип әйтү. Кара минем кем икәнне кара да, син үзеңнең кем икәнне кара. Дип әйтеп, бу җәмәгать тәкәбберлекнең билгесе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм тыйды. Бу кешене Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм тизәген төртеп бара торган жук диде. Коңгыз, тизәкне төртеп бара торган. Шунардан да ди әшәкерәк ди. Тизәкне төртеп бара торган жук, коңгыз. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә каршында кемнәр иң хәерлесе? Аллаһ Тәгалә калебенә карый да, Менә бу минем ризалыгым өчен гамәл кыла торган кеше. Минем ризалыгымны гына уйлый, дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә калебенә карый һәм аның гамәлен кабул итә. Кечкенә гамәл булса да, зур булса да. Аны кеше белми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер вакытны сахабәләр белән утырып торган вакытта яныннан бер кеше узып китә. Бу хадисне Сәһл ибн Сәад дигән сахабә радияллаһу анһу китерә. Бер кеше узып китте ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янында утырып торган кешедән сораган: "Ма рa'юка фи һаза?" Бу кеше хакында нәрсә уйлыйсың? Дип сорагач, ул аны Сәһл шушы сахабәдән сораганмы яки янәшәсендә утырып торган кешедән сораганмы, ләкин бу хәдисне Сәһл китерә. Теге кеше әйтә, "Эй Аллаһының илчесе" ди. Ул кеше ди, кешеләр арасында ди, дан тота торган кеше ди. Шөһрәтле, знаменитый, дәрәҗәле кеше ди. Әгәр дә ди ул ди, берәр семьяга барып, аларның кызларын сораса ди, икегә уйламыйча ул иргә бирерләр иде ди, ул кешегә бирерләр иде ди. Ягъни аны моны бөтенләй сорамыйлар да. Килде шушы кеше. Кызыгызны бирегез әле дип сораса, ике дә уйламаслар иде, бирерләр иде ди. Ва ин хатаба юнках. Икенче, әгәр дә берәр кешене якласа, берәр кешене якласа, ходатайствовать итсә берәр кешегә, ул кеше, ул кешенең шушы шәфәгатен кабул итәрләр иде дә ди, теге кешене җибәрерләр иде ди, шушы кеше өчен. Әгәр сөйләсә ди, сүзен тыңларлар иде ди, киңәшен кабул итәрләр иде. Шул вакытта пәйгамбәребез дәшми, саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенче кеше узып китә. Янәшәсендәге торган кешедән сорый тагын, бу кеше хакында нинди фикердә син? Нәрсә уйлыйсың? Бу мөселманнар арасындагы бик фәкыйрь кеше, бик фәкыйрь кеше. Бернинди даны, шөһрәте юк. Әгәр дә ул кеше берәр гаиләгә барып кызларын сораса, анарга кызларын бирмәсләр иде, ди. Кем соң син дип әйтеп? Нәрсә бирә аласың минем кызыма? Ничек аның белән яши алырсың? дип әйтеп. Ягъни, бу кешегә кызларын бирмәсләр иде, ди. Әгәр дә берәр кешене якласа, Аның яклавын кабул итмәсләр иде, син кем соң дип әйтеп. Әгәр сүз сөйләсә, ди, сөйләргә тотынса, бу кешенең сүзен тыңламаслар иде, ди, бөтенләй, ди. Шундый дәрәҗәсез кеше, шундый түбән кеше кемнәр каршысында? Кешеләр каршысында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шул вакытта әйтә: Бу кеше, ди, син әйткән шушы дәрәҗәсез кеше, Аллаһ Тәгалә каршысында, ди, хәерлерәк, ди, теге кешегә караганда, ди. Теге бай дәрәҗәле кешегә караганда, ди. Әгәр дә шушы кеше кебек, ди, җир тутырып кешеләр йөресә дә, ди, җир тутырып. Җир шарында шыгрым тулган менә шушы беренче кеше кебек. Дәрәҗәле, бай, акыллы, кешеләр хөрмәт итә торган кеше кебек, ди. Шушы кеше сыман җир шарында бөтен җирдә шушының хәтле кеше тулган булса, ди. Мил-ул арды. Шулай булса да, ди, менә шушы мескен, сүзе үтми торган, кыз сораса, кыз бирми торган, сөйләсә, сүзе ишетелми торган, якласа, яклавын кабул итми торган кеше, ди, анардан, ди, һәм җир шары хәтле тулы булган кешеләрдән хәерлерәк, ди. Бу җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә иңгән вахи сәбәпле генә ул кешегә алай бәя бирә алмас иде. Ул кешенең исемен әйтмәгән, ул кеше шундый дип әйтмәгән, Аллаһ Тәгаләнең вахие белән, хәбәре белән. хәбәр итә, бу кеше хәерлерәк ди. Кешенең, җәмәгать, тышкы сыйфатына карап, зурлыгына карап, зәгыйфьлегенә карап, укыганлыгына карап, укымаганлыгына карап, чирле булганга карап, сау-сәламәт булганына карап бәя бирелми. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Инна Аллаһ ла янзуру иля әҗсамикум ва суарикум. Аллаһ Тәгалә сезнең тәнегезгә ди, моның борыны нинди икән, моның колагы нинди, моның башы зурракмы, кечкенәрәкме, озын буйлымы, кыскамы, анарга карамый. Сүрәтләрегезгә дә карамый ди. Матурмы бу кеше? Матур булса, җәннәткә, ямьсез булса, җәһәннәмгә түгел. Аллаһ Тәгалә карый ди, Вәләкин янзуру иля кулубикум вә әгъмаликум. Калебләрегезгә карый ди Аллаһ Тәгалә. Калебне Аллаһыдан башка беркем дә күрә алмый. Вә'ләму әнналлаһ яхулу бәйнәл мар'i вә кальби. Белеп торыгыз. Аллаһ Тәгалә йөри ди, Кешенең калебе арасында, ди. Ниндиерәк икән моның? Ниндиерәк планнар белән яши икән? Моның бу гамәле нинди? Нәрсә өчен? Мәсәлән, нәрсә өчен бу җомгага килде, мәсәлән? Нәрсә өчен килде ул җомгага? Нәрсә өчен ул намазга йөри? Ни өчен ул Коръән укый? Нәрсә өчен Коръән укырга өйрәнде? Ни сәбәп? Максаты нәрсәдә? Минем ризалыгымны алумы, әллә мактану өченме? Аллаһ Тәгалә генә карый. Беркем дә әйтә алмый бу кешенең нинди максат белән йөргәнлеген дә әйтә дә алмый, хәтта уйларга да тиешле түгел. Ни өчен? Чөнки начар уйлау ул, җәмәгать, иң ялган сүз, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Иң ялган сүз йөрәкнең, синең калебеңнең, нәфесеңнең сөйләве. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кыямәт көнендә ди, бер кеше килер ди, алып килерләр бер кешене ди. Шундый симез, симез дип килә хәдистә. Ю'та яумал кыямәти бираҗулин сәминин. Газыйм, зур һәм симез ди. Ла юзану индаллаһи җәнаһа бәуда. Черкинең сыңар канаты хәтле дә авырлыгы юк ди үлчәүдә. Черкинең сыңар канаты хәтле дә авырлыгы юк ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә шул вакытта саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әгәр теләсәгез аять укып карагыз ди Коръәннән ди. Вә фәлә нукыйму яумәл кыямәти вәзна. Без аларга үлчәүне дә куеп тормабыз, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Үлчәүне дә куеп торып тормабыз, чөнки аның гәүдәсенең дә файдасы юк, гамәлләренең дә файдасы юк, чөнки калебендә иман дигән әйбер юк. Кешеләр аны хәтта мактаган булсалар да, Аллаһ Тәгалә калебенә караганда, юк, бу икейөзле ди. Аллаһ Тәгалә карый, бу икейөзле. Бу монафик. Һәм кабул итми гамәлләр. Шуңа күрә җәмәгать безгә нишләргә кирәк? Гел калебебезне кайгыртырга. Иң хәерле кеше кем? Иң хәерле кеше. Тубә лимән шәгаләһу гайбуху ан уюбин нас. Үзенең гаебен тикшерү сәбәпле кешеләрнең гаебен тикшерергә вакыты да, җае да булмаган кешегә җәннәт булсын, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Менә җәмәгать безнең максатыбыз. Без уйламаган, без Хәтеребезгә дә, башыбызга да кертеп карамаган кеше бездән хәерлерәк булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә каршында. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә калебләрегезне сәламәтләндерегез ди. Сәламәт калеб белән килгән кешеләр генә минем янымда берәү дә миннән башка берәү дә хөкем итмәгән вакытта Бер үзем генә хөкем иткән вакытта шушылар гына котылырлар, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Шуның өчен һәр барчаларыбызга да Аллаһ Раббыбыз ихласлык насыйп итсә иде. Үзенең ризалыгы өчен, үзенең ризалыгын алу максатыннан гына нинди генә изге гамәлгә ниятләсәк тә, аның ризалыгы өчен булса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә калебләребезгә ихласлык һәм тәкъвалык насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум ва лисаири җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн. Иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.